Бүгін дүнияның түрлі пұшмақларында ғошиқлар күнін бәйрәм етәләр. Әлігі бәйрәмнің кереклігі хақында бәхәсләр әлі де тыңмай. Шул есептен біздің студиябызда да. Эфирде таянуның тасы тапшыруы. Исәнмісіз. Хәйлі кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер ұшада жеткіре аласыз. Қызылға басып келішмеуіңізді, яшілге басып келішуіңізді, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Міне, айтып кеттім, ғошиқлар күні, шулай ізгі Валентин күні деп шулай оқаны ертелер. Сіздің үшін бұл нендей бәйрәм, Миләуш апа? Міне, бұл сұрауға мен тереңірек ұзағырақ тоқталып кетесім келе. Біздің бәйрәмдер бек көп. Дини бәйрәмнәребез бар, алар кешенең рухын үстерә, дөньяга үзенә карашын киңәйтә, кешегә ярдәм итеп, изгелек кылып яшәсәң, бәхетле яшәүеңне аңлата торган бәйрәмнәр. Дөньяви бәйрәмнәребез бар. 9 май, 1 май, хатын-кызлар бәйрәме, әниләр көне, ватанны саклаучылар бәйрәме. Бәйрәмнәр барса да тәрбияви чара булып тора. Менә аннан соң тагын бер генә сүз әйтеп китәм. Һәрбер кеше үз бәйрәмнәрне бәйрәм итә, кешенең бәйрәм нинди бәйрәмне бәйрәм итүенә карап, кешенең тәрбиясен һәм күңел халатын аңлап була. Ғошиқлар көненә карашыгызны әле аңламадык без. Сезнең карашыгыз ничек әлеге бәйрәмгә? Менә сезнең өчен бу бәйрәмме? Минем өчен менә тәрбияви бәйрәмнәр бәйрәм. Мәхәббәт ул бәйрәм түгел мәле сезнеңчә. Менә ул мәхәббәт. Менә сез әйтәгез, без гел йолап, менә шулай йергә тиеш. Ә мәхәббәт бәйрәме кемгә начар? Изге Вәлинең бәйрәме кемгә ул? Конкретно сезгә бәйрәм, нинди бәйрәм? Сезгә ошыймы Изге Вәли дигән? Мәхәббәт турында бәйрәме сезгә ошыймы? Мәхәббәт бәйрәме. Булга тиешме? Изге Вәли түгел инде әйтеп китерергә, Изге Валентин көне бу. Чөнки Вәли дигән менә бәйрәмнәр алар барса да ниндидер нәтиҗә ясарга. Ул нәрсә аңлата? Нинди изгелек эшләгән ул? Нинди Вәли ул? Кем ул? Аның бәйрәмен без нәрсәгә бәйрәм итәбез? Миндә сораулар бик күп. Минемчә, бу бик яхшы бәйрәм. Бу күбрәк тә инде өлкән яшьтәге мәктәп укучылары өчен дип әйтикме, яисә студентлар һәм яшьләр бәйрәме. Без үзебез дә 90-нчы елларда үстек һәм нәкъ менә без мәктәптә укыган вакытта килеп кергән бәйрәм бу. СССР таркалды, инде күп кенә тапшырулар, әйберләр, беренче купидон шоулар, тапшырулар, программалар чыга башлады, телевизион тапшырулар, әлбәттә, бу масса күләм китте. Һәм мин моның беренче зыянлыгын да күрмим. Анда аның тарихына кирәк түгел, ә миңа калса, ул бары тик үзеңнең мәхәббәтеңне аңлату өчен бар бит теге юаш егетләр. Бәлкем ул бәйрәм менә шул юаш егетләргә, оялшан егетләргә үзеңнең мәхәббәтен әйтер өчен, әйе, әйтер өчен, язып җибәрер өчен бер сәбәптер. Һәм минем бар үзеңнең әлбәттә әйтик алып баручы буларак, мин бер нишә парны нәкъ менә өйләндердем 14 февраль көнне. Бәлкем ул җиге бүтәне өйләнмәгәндә булар иде. Аңа рәхәтрәк булды дигәндер. Һәм ул парлар бик матур гына яшәп киләләр. Алар шапырынып, анда бер кашанда мин ишеткәннәрем юк. Менә без шулай гашиклар кин дип, менә шундый сөйләделәр дә аларга бик кеше үзләренә бик рәхәт, бик матур акыллы балалар үстәләр һәм бик матур гаилә булып яшиләр. Я калса, бер нинди зыянлыгын күрмим мин бәйрәм. Менә хәзрәт килешмәде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мин Миләүш апаның сүзләренә кушылам. Чыннан да бәйрәмнәр төрле, һәм дини бәйрәмнәр бар, дөньяви бәйрәмнәр бар. Бәйрәмнәр безне әхлакый яктан үстерергә тиеш. Безгә чисталыкны, тәртипне, әдәпне өйрәтергә тиеш. Һәм менә шушы бәйрәмгә килгәндә, бу бәйрәмнең тарихы мәҗүси гадәтләргә барып тоташа. Һәм бу бәйрәмне соңгы 20 елда гына үткәрә башладылар. Ягъни 20 ел элек кенә үткәрә башладылар. Моңа кадәр бу бәйрәмне үткәрмәделәр һәм бу бәйрәмгә ихтияҗ да булмаган. Чөнки безнең халкыбызда бәйрәмнәр бик күп, һәм шушы бәйрәмне ғашиқлар көне дип атыйлар. Әлбәттә, безнең динебездә мөхәббәткә урын бар. Динебез мөхәббәткә чакыра, ләкин саф мөхәббәткә. Менә бу бәйрәмне карасак, бу бәйрәм көнне егетләр һәм кызлар бер-берсенә мөхәббәт хисләрен белдерәләр һәм нәтиҗәдә зина кылучылар да бар, гынахлы гамәлләр кылучылар бар, хәмер эчемлекләр эчүчеләр бар. Менә шушы бәйрәмне үткәргәндә, бу гамәлләр әлбәттә безнең динебезгә туры килми. Бу гамәлләр безне түбән дәрәҗәгә төшерә. Шуңа күрә безне тәрбияли торган, рухи яктан үстерә торган, матурлыкка өйрәтә торган бәйрәмне үткәрергә кирәк. Фикерегезне аңладык. Сез менә гафу итегез, без менә яңа ел бәйрәмен үткәрәбез. Без сезнең белән менә теге 8 март дигән бәйрәм, ул бит безнең дин бәйрәме без түгел, ул бит коммунистларның бәйрәме. Ибез, ну без бит чөнки ал календар бәйрәмнәре. Ә календар бәйрәме. Ул дини бәйрәм түгел. Мин дә ничек дип уйлыйм, ул менә безнең динебездә, менә мәктәпләребездә, институтларыбызда булырга тиеш государственный нормы. Чөнки менә
кишке клубларда ул болырга тиеш. Менә тиге Хэллоуин шикелле, Масленица менә хәзер үткәрәләр руслар. Без бит аларга әйтә алмыйбыз, уздырмагыз дип. Ул шикә дә каршы. Менә Хэллоуинга да каршылар бик күп. Масленица, әле тиге бөтен язычный праздниклар. Менә бу изге дә бәйрәм түгел. Безнең дин бәйрәм без түгел. Ну ул булырга тиеш. Ул бит мәхәббәт бәйрәме. Мәхәббәт бәйрәме бездә дәүләттә, җәмгыятьтә бәлкем аналог булырга тиештер. Нишә безнең мәдәният министрлыгы тарафыннан әйтик, дәүләт тарафыннан берәр төрле шундый гашыклар кемдәп чыгармыйлар. Аналог дип әйтик. Ул бит хисен тыйы булмый, яшьләрнең хисен тыйы булмый бары бер әйме. Без бит монда азгынлыкка илтә торган бәйрәм дип әйтмибез аны. Дөрес, дөрес. Ул азгынлык турында яисә җинаклы ул бөтен җәмгыятьтә дә булган ул әйтик, әгәр дә аңа кирип китсәң инде. Әйдәгез әмне без шушы гореф-гадәтләре безнең бәйрәмнәрнең белгечнең фикерен ишетеп китик, аннары дәвам итербез. Мин үзем халыкларның традицион мәдәниятен өйрәнүче белгеч буларак, мин анда ниндидер тыя хәвефлелек, ниндидер хатерлек күрмим, ни өчен? Чөнки әлеге бәйрәмне Россия Федерациясында бер генә халык та үзенең милли бәйрәме яисә аның инде алса халык бәйрәме буларак кабул итми. Ул безнең нәкъ әйтик, менә бүгенге көндә без 8 мартны ничек теләп бәйрәм итәбез, ул да бит махсус уйлап табылган феминисткалар бәйрәме. Аны беркем дә феминисткалар бәйрәме дип яисә анда хатын-кыз ирегенә мөнәсәбәтле 20-нче гасыр башындагы бик актив хәрәкәтнең казанышы буларак беркем дә хәтерләми аны. Шуңа күрә искиткеч үзенчәлекле, кызыклы, романтик бәйрәм Изге Валентин көне килеп кергән икән, аның куркырга кирәк түгелдер дим, чөнки нигезендә аның ниндидер әйтегәндә Рим империясендә булган вакыйгалар ятса да, турда беркем дә хәтерләми дә, белми дә. Әкренләп-әкренләп ул бәлки төшеп тә калыр, аның урынына бер нәрсә барлыкка килсә, менә бүгенге көндә әйтик, без куядыр моннан 20 еллар элек әниләр көненең барлыгын да белми идек. Ә бүген хәзер без рәхәтләнеп әниләр көнен көтеп алабыз. Менә ошылар. Тирес. Менә шундый фикер, Гамилә бу килешәсезме әлеге фикер белән? Әйтсәң сүз инде, әйтмәсәң нәрсә дип әйтим. Мин аптыраткан нәрсә беләсезме? Менә Көнбатыш илләрендә, католик илләрендә тагын да популяр бәйрәмнәр бар. Санта Клаус Крисмас бәйрәме, Патрик бәйрәме, Изге Патрик бәйрәме, Рәхмәтләү бәйрәме. Берсе дә кереп китә алмады. Нишләп шушы Валентинга ябыштылар? Бар, менә шуңа шаган. Менә мин монда Гамир әфәнде бик матур иттереп әйттем. Менә элеккеге вакытта журналистиканы 4-нче власть диләр иде, әйе бит. 4-нче власть. Властьның сүзе аның үтемле була. Ул уйлап эшләнелә, ул халыкның йөрәгенә барып җитә, ул халыкның күңеленә бара, халык аның власть артыннан бара. Ә журналистика хәзер шушы таләпләргә туры киләме? Үзенең нәрсә эшләгәнен, нәрсә сөйләгәнен, кая барганын беләме ул? Аның артыннан безнең халык барамы? Менә бу сапалы бу бит журналистларның гына түгел, гомумән бу маркетологларның бик көчләп алга сөрә торган бәйрәме дип тә әйтәләр. Чөнки шушы көнне 50 миллионнан артык розалар сатыла бер көн эчендә бөтен дөнья буенча. Һәм менә шушы әлегедә баягы Крисмас дидегез, менә шуннан икенче урында торган открыткаларны тараталар дөнья буенча. Бу бик күп кешеләргә, әлбәттә, кирем ягыннан, коммерция ягыннан бик кулай. Шулай бит, һәм әгәр дә аларга кулай икән, ничек үстермәскә? Һәм шундый фикер дә бар бит. Начар мәлә тагын, мәсәлән, шушы бәйрәмдә тагын бер мәртәбә үзен яраткан кешеләренә яратам дип әйтү дип тә әйтүчеләр бар. Сез моның белән килешәсезме соң? Яратам дип әйтү генә җитми бу дөньяда. Яраткан кешеңне бәхетле итә алу бик зур бәхет. Яратам дип бу сүз сөйләп йөрү бик. Бу сүзләргә зур өндәү билгесе куясым килә, чөнки минем үземә 14 февраль көнне изге Вәли көнендә тәкъдим ясадылар. Валентин дип әйтүне чөнки Валентин көнендә тәкъдим ясадылар. Менә бу исеменә җисеме туры килә. Кеше бәхетле булырга, менә бәхетле кешене бәхетле итү өчен тырышырга кирәк. Сүз сөйләп кенә йөреп булмый. Шуңа күрә мин ул бәйрәмне тәрбияви бәйрәм дип әйтә алам. Ни өчен? Чөнки менә минем иптәшем ул бит инде аны алдан уйлап йөргән. Кайсы көнне сайлыйм микән? 8 март булсынмы, яңа ел булсынмы? Юк, туктале, менә безнең бит гашыклар көне
бар. Әйдәлі мен шул күнні ясып. Герше біздің туйыбыз август айында ғана болса да, ол мен шул күнні тәқдим ясады. Әлбәттә, мен мен әйтмем, мен ол изге Валентин күніне тобынам дейіп, әйме шундай ол зур бейрәм, әйдәгіз әлі аны бүтінібіз шығып, урамларда бейрәм етейік, плакатлар көтеріп ерік дейіп. Ләкин ол күңілдерді нендейдір мәхәббәт оятатырған бейрәм. Біз мен Булат дұрыс әйтті, шундай шырда өстік, мен өзіме 29 яш, мен мәктәпте оқығанда ол бізге мен шундай изге Валентинкалар тораталар егітләр, әйме, біз егітләрге хатлар язайдык. Біз білесізбі, мен эпистолар жанрына... Кімге көбірек келеш ұжымышы болашылай бі? Хатта білесізбі, мен мәхәббәт хатларын яздырға мен мәктәпте үйрендім. Мен ойлайсызбі, әлі әні үйретті дейіп. Егітлерге хат языға, юқ, әлбәтті. Әтейм еңа қойтып әйтемі, қызым мұна егітлерге язғанда бұлай яздып, юқ, әлбәтті. Мәктәпті, оқытушылары біз. Әйе, өзіңізге ұшаған егітлерге бір әнді фикір язып жіберігіз, шуыны почты ешігіна түшірігіз. Анан сұң мұна нендей зұр шотлық, қойшан сенің бір өзіңе, мәселен, сыныптан 5-6 валентинка келесін сеніп, үресі башқаларды Құдан сұң дауам етір біз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояуының ұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан шынды бік лирик шегініш болды. Біздің шынан да бұ бейрәмні де бет шынды бік лирик бейрәм етіп қабыл етелер. Көп күшілерге нәқмен шушы бейрәмдерді ғына шешеклер бөлек етелер. Шылай бетінді. Ғымымен қазіргі ешілер, олар білесіз мәмінен ниндейдір сейір. Олар интернет заманында, телевизор заманында, олар бір-бірсі білен дұрфа сөйлешелер. Әмін әмінді бейрәмдер, ол нешік түрі үйреті мәхәббәтнің нәрсе екен бірінен шарта. Оназың кішілер мені әйтен бет, ручка тұтып қағазге кішінің недедір есімін езіп, оңа мәхәббәттін бәлкім оңлаталардыр, әйме? Дұлсының мәктәп бола шағасы, әйме? Бәлкім оларының күңілерінде мәхәббәт ояту дин яғынан ол дүрісті түгілдір. Ләкін ол мені тәрбиеуі бейрем. Әкірлеп, әтиен кішілеріне яратқан деп әйтіп енді, яратқан мұ, ұшатқан мұ кішілерінен ендейдір әткіртқылар жібер ала. Мұна әлігі бейрәміні мәктепте зұрла бұткеру не дәрежеде дұрыс деп есептейсіз? Мен дұрыс деп есептейм. Кашмар деп ойлым. Мен кашмар деп ойлым. Кашмарға да керегі жоқ. Шашларға үйретсіннің. Кімге керек ол Валентин? Мұна бұ қызға? Біз сізге мәхәббәт тұрында, сіз оқшы тұрында, Ғамил абай. Бәріш кеттірсіннің әрімесінен жігітлерге ол қызлар. Қағойтай қағаз таратылар. Несі әкі? Бұлған бір беретті ме? Бұлған бір мәктәпте директор, оқытушылар балаларға әйтерге шулай тиеш түгел. Ертеге біздің бәйрәм, келіңіз, міне оздырабыз, ол біздің дәулет бәйрәмі түгел. Ол тіге флешмоб болуға тиеш. Кешке клубларда болуға тиеш. Міне сіз қарадыңыз ма YouTube-та ролик авиация училищесінің Ульяновск шәһәрінің сатисфакшн үшінші февраль, қам 9 май. Все, бұтан бәрімдер бұлыға тиішті өгіліп. Шылай етерге керек мейін. Ну, бұ Рим империясынан келген 700 елдан артық бәйрәм етілген екен. Демек шынан да оның нәрседір бар негізінде. Бұ нәрсе бәдір жәлікті. Әйі болады. Бірер жүршіға бейді, қалықына шақырып кетіріп бұмай. Шылай бейді. Міне ұл шынды жүрші, аның атқазанған, аның қалық артисінде бар еме, ұл шынды премияларға, аңа қалық келмей. Әбірінде премиясы да болмаған, отқазамаған кішіге бара қалық еме. Мәне ұл бәйрәмді әгерде керек болмаса, ол үзінен үзін түшіпте қалған болар, керек болмаса. Әкін ол жәмгіте керек, әм ол керек етемейді көбірек ешілерге. Бізді ол бәйрәм аша ауыздық. Әкін біз қазір шапырынып, алайтырып, зұрла бәйрәм біз. Мен әлбәтті, мен шешек алып қайтып берем. Тұрмыр шешегіме де, қызларыма да қайтып берем. Алар да әлі мен қызларым мен Валентин күбуле кетелер еме. Әтейім біз сені яратам деп. Алар да біт әлі шынды яратым әхәбәтті. Міне, Булат, мен айтәлі, тұрмышта, әр күні ойламайсың бетінді, міне, қотыныма шешек алып қайтып берем әлі деп. Қабат кейсін білдірір үшін, езгі вали, яғни, ғашқалар күні керек түгі. Андай напоминалка үшін біздің башқа бүйкі бәйрәмдеріміз бар. Құрбан ғайты, ұраза ғайты, қар жұмға күні мәселен. Атна сайын, біз мұсылманлар атна сайын бәйрәм етебіз жұмға күні. Мәселен, ғадәтлен туғанларыма дайынды, достларыма дайтым, жұмға күні әтенелеріңізге шалтыратығыз, бәйрәмлерім тәбрікілігіз, қатыныңызға әйретігіз. Демек, бізге ғашықлар күні керек түгіл, мәхәббәт кестері біздің білдірі үшін. Анар ұсын,
Мухаббат хисы бүгінгі күнде жинси мүнәсәбәтләрне қанағатландыру белән бәйле. Мухаббат ол китерендірек мәгінәге ие болған сөз. Мухаббат бізні матур ғайләге китерге тиеш. Мухаббатның нәтижесі сәлемет балалар болыра тиеш. Тәртипле балалар болыра тиеш. Міне шынанда бұл діни көзіліктен мұна қораш, әр бір динде өзінің қорашы беті. Міне әйдегіз әлі тағын бір фикіріні ешеттік, анар дауам етір біз. Отақайның фикірі. Орнымызда лік күлі уақытта андай берімдер жоқ е. Андай берімдер біз бірді өтемейдірейік. Міне ол қазіргі уақытта ғана кіре башлады шетелден бүтен халықлардың берімдері, бүтен дің берімдері. Алар біздің православие білен, бейлем білен, шіркеу білен, алар біріншіте бірге қушылмаған. Шуа күре, андай бейлемдерді біз бұлай ұпламыз да. Міне, шынды фикір. Милауш апа, міне, әйленіп қайтығы әлі шыршы мектепті бұл бейрамын өткеруге. Міне, Хазірет шынды сөзлер әйтті, мәхәбәтің тирәлінігі қоққында, шылай бет. Міне, мектепті шыршы бейрамын зұрлап өткеру, бір кішіге, онда, езер, валентинкалар келу, ол мәхәбәтің жиңір қысетіп қобыл етірге әйретмей бойы мені үреттілер. Үреттілер бары яқшыға. Баштан шулшырға, оннан атларға. Әтиен үлерім қазетлерін үзім чәлетіп қабатларға. Үреттілер әтиеме әтті, әнеме әнне дейерге. Ошап біткеч тамақ туймаса да, бітні сыпап әппер дейерге. Оннан үреттілер қарыф танырға, хәм икіден біріне алырға. Вақыт жетмелекін үреттілер тұрма-тұрмаларға. Йықы туймаса да, күзіні ертіп, ішке барырға. Оннан үреттілер еламасқа. Кіші елағанда, кілмәске. Оғызың тулы қоракон болса да, дұшман алдында тікірмәске. Міне мектеп нәрселерге үйреті. Ятарсың мина, яратам дейіп, 14 февраль күнінде роза шешеклері білен бірге кірірсің сен ерек түріне. Яратырға, сені яратырға бір кім үйретмеді. Қачып пысып үзім үйрендім. Вақытты жи болырға тиеш. Хәр бір нәрсенің үз вақыты, мектеп, білім алу вақыты, шәхісінің формалашу вақыты, шәхісінің дүнияға келу вақыты. Біз шәхісләр тәрбиелерге тиеш. Милләтебез, дәулетебез, республикабыз зур болсын, матур болсын үшін. Міне мәктеп ол, шынды еш алып бара. Изге Валентин күні, міне, мен қаршы келмеймін. Хәр бір кеші күңіл халетіне, аң біліміне, фикірләу сәлетінің тиреннігіне қора бейрем еті. Аны бір нәрсе де үшлет алмайсын. Кішінің кішіге ярамы дейіп, аңлату үшлерігін алып барыға керек. Кішіні мәжбүр етіп болды. Рахмет, фикіріңізді аңладық, Камила бай. Бәлкі біз шушы сөзінегіне бәйлен. Біз ізгілерге табылмейбіз. Ғашықлар күнігіне болса, бәлкі ол бізге жіңілірек өтіп кірді, бәлкі біз ана кері де қоқмасыдық. Сіздің қорашығыз нешек? Мен өлім бұл мұна бұл компромисс версия ғашықлар күні. Шынки ізгі вәлі ендір мұсқы еткен версия ғашаған, Валентин дейіп тәшуарлау, келіш бәтмі. Шынки бұл мен тұруда бір 10-15 жылық шынды кескін-кескін мақалары да дарым. Қазір енді талинант қайландық бетінде, кішілерінде өпкәлетесі келмей. Міне, ғашықлар күні ендір бір компромисс версияға шаған. Дүнияуи дайра білен, әхіләки, әдәпи, дини дайра арасында міне компромисс версияға шаған. Түрлі үйлерде аманы нешік күні әйті бұд кәрмелер, шынанда зұр масштаблы әйті бұд кәрелер, әйтек Италияда бұ күні ғашық парлар бір-бірсіне болы бүләкілер ясылар екен. Японияда ғашықлар бейік жерге мініп, яратқан кішілеріне мәхәббәт сөздерін қышқырып әйтелер, шушы күнігіне не ішіндір, башқа күнлер юқ көбік. Ең қаты қышқырған кішіге бүләк беріледі. Данияда бұ күні сүйгеніне кепкен оқ шешеклер берілер екен. Францияда қиметлі ташлар бірге кеңештілі. Хәм, міне, әйтіре керек, Сауд Арабстанында әйтек, онда ғымен бұ күнні бәйрәм етушілеріні жауаплыққа тарталар хәтті. Шынки бізде ізгілер юқ деп, міне шындай қораш. Шушындай кескін форма білен келешесім сон сіз Нияз Хазірет? Міне сізге көп келелердір әлігі бәйрәм оқақында, міне бәйрәм етірге ярый мы, юқ мы дейі үшілерге? Сауд Арабстанда ғана түгіл, башқа мұсылман елдерінде де бұл бәйрәм өткерілмей. Шынки бұл бәйрәмге ихтияж жоқ. Анарысын әйтерге керек біздің дініміз
башка бәйрәмнәрне, башка культуралардан, башка халыклардан кергән бәйрәмнәрне шул бәйрәмнәргә каршы түгел. Иң мөһиме ул бәйрәмнәр бозыклыкка, ахлаксызлыкка чакырмаска тиеш. Әгәр дә ул бәйрәмнәр чисталыкка, әдәпкә чакыра икән, аларны нишләп үткәрмәскә ме? Айдар әфәнде, шу көнне сезгә килүчеләр бик күптер. Менә монда бит шулкадәр күп нинди генә идеяларны тормышка ашыруларына иң шуның сезне шаккатырганнарын әйтеп үтсәгез. 14 февральдә бик күп туйларны уздыралар. Татарлар да, крәшеннәр дә, мөселманнар да. Ул дини бәйрәм без түгел, чөнки ул шундый менә зур бәйрәм. 14 февральдә менә ул чәршәмбе буламы, дүшәмбе көне бик күп иләнәләр. Ну, чөнки ул шулай матур итеп ясыйлар. Теге зур подъемный кран, көтәрелгән машинаны белән киләләр, и яш егетләр 5-нче, 6-нчы һәм 8-нче, 9-нчы этажга кадәр менеп, тәрәзәгә шалтыратып, әйтәләр дә яраткан кызларына, мин сине яратам, әйдә минем әйдәсен белән иләнәбез диләр. Менә шундый бәйрәм ие. Димне нәкъ шундый формада ясадылар кинотеатрда. Без кино карарга килгән җирдән ирем. Бу бит кызык, ие. Әйе, чәчәкләр тутып чыктым, иләле шок катып торам, дус кызым белән килдем кино карарга, монда ни дидер, минем сөеклемнең тавышына ошаган тавыш белән кемдер бара, нишләрсең бит нәсе, миңа карыйлар бер заман. Бөтен зал дәррәү кубып кул чаба. Әлбәттә, анда синең эмоцияләр тавышы. Нәкъ 14 көнендә. Менә безнең тапшыруыбыз кызганыч озын түгел инде, Миләүш апа сезгә сорауны бирәсе килә. Менә мөнәсәбәтләрне ныгытуда әлеге бәйрәм таяну нуктасы булырга мөмкинме гашыклар көне? Мөнәсәбәтләрне ныгытуда бу бәйрәм бер ничек тә таяну нуктасы була алмый. Таяну нуктасы әйбәт тәрбия, әхлак, гореф, милли гореф-гадәт, милли кием, туган тел таяну нуктасы булып тора. Рәхмәт. Әлбәттә, таяну нуктасы булырга мөмкин, әгәр дә син дөрес аңлата белсәң, гаиләңдә әти кеше, әни кеше балаларың белән инде яшьтән үк сөйләп, әлбәттә, син аңлата аласың ни дип бәйрәм икәнен дә, һәм гомумән дин белән дә әлбәттә син аңлатырга тиеш аны, һәм мәхәббәтең дә нинди мәхәббәт икәнлеген аңлата белергә кирәк, сөйләшә белергә кирәк, һәм аралашырга балаңа дөрес тәрбия аңлатып бирсәң, нәрсә икән, нинди бәйрәм икәнен, ул башка кешедән ишеткәнчәме? Әлбәттә, бу. Минем уйлавымча, ни өчен таяну нуктасы була ала, чөнки бу көнне бик күп пар лар кауша. Бик күп яш егетләр кызларына тәкъдим ясый. Мин үзем язылышу тантаналары алып барам. Шуңа күрә миңа бу көнне бик күп кеше мөрәҗәгать итте. Әйтик, Зәлзин Харишин, менә безнең башыбызда кызыклы идея тумый. Ничек иттереп яраткан кызыңа тәкъдим ясарга була? Һәм менә син уйлыйсың, шигырьләр язасың аларга, матур сүзләр уйлап табасың. Чөнки һәр кеше дә бу дөньяда шигырь дә яза белми, матур иттереп үзенең фикерләрен дә җиткерә белми. Мин аларга ярдәм иттем. Һәм мин күрәм, аларның тормышлары рәтләнә. Ага, рәхмәт, Нияз хәзрәт. Мөнәсәбәтләрне ныгытуда әлеге бәйрәм таяу нуктасы булырга мөмкин. Миләүшә ханым белән килешәм, мөнәсәбәтләрне ныгытуда безнең динебез, элек-электән килгән гореф-гадәтләребез һәм мөхәббәт вакытлыча булырга тиеш түгел, мөхәббәт хисенә җитди карарга кирәк, һәм мөхәббәтнең, чын мөхәббәтнең, саф мөхәббәтнең нәтиҗәсе нык гаилә, сәламәт һәм тәртипле балалар. Барыгызга да сөйеп, сөйелеп, яшәүне теләп, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.